Дуслар, менә буза дидек. Бузаны тәҗрибәдә күрсәтү көне чираты килеп җитте. Буза инде ул безнең мал тоткан күчмә халыкларда, шул исәптән һәм беренче чиратта төрки халыкларда куллану рационында бик теләп кулланыла торган ризык, эчемлек. Бузаны гадәттә ясыйлар сылы ярмасыннан. Буза ясауның вариантлары бик күп төрле. Без менә бүгенге вариантта, безнең вариантта ул Юнус Әхмәтҗановның Татар халык ашларына китабына кергән рецепт буенча башкарылачак. Бу турыда безгә Рабит Абибатулла да сөйләп китте бит инде. Рабит Абибатулланың тормыш иптәше Рузия ханым шулай ук безгә үзенең куллана торган рецептын җибәрде һәм аңа да без таянып инде бүгенге бузабызны эшләйбез. Аның өчен безгә кирәк була, менә без инде бүген алдык бик әз күләмдә генә 250 грамм геркулесны без чыгардык ит тарткычтан. Димәк, менә 250 грамм безнең геркулес ярмасы. Без аны салабыз безнең савытыбызга, киңрәк савытка. Менә шулай. Һәм шушы геркулес өстенә без әле генә кыздырылган, бик яхшылап кыздырылган 30 грамм чамасындагы атлан май салабыз. Бу инде үзенә күрә тәмле тәм бирү өчен атлан май салдык. Һәм шушы масса өстенә без салабыз кайнап торган, шаулап кайнап торган, каядыр менә куе бәрәңге буламаган хәленә килерлек иттереп, кайнар су өстенә куябыз һәм әкренләп менә шулай булгатабыз. Өстен каплап, бүлмә температурасына хәтле суынганчы, каядыр бер ярты сәгать булырга мөмкин, куеп торабыз. Хәзер без менә бу масса өстенә салырга тиеш булабыз. Яңадан сыйклау өчен җылымса су һәм салабыз. Аңар шүпрә салырга диелгән, ләкин менә минем кылмак ашыткысыннан эшләнгән ипи ашысы бар бит инде, мөмкин ашыткы да салырга. Бу монда әшергә тиеш, әшү процессы барырга тиеш. Һәм салабыз моңар 1-2 кашык чамасында шикәр комы. Әйткәнемчә, менә мин алдым бит инде монда 250 грамм геркулес. Шул 250 грамм геркулеска башыннан ахырына хәтле мин кулланачакмын каядыр бер 2 литр су. Һәм минем чыгарга тиеш була ахыр чиктә 2 литрга якын буза. Бер кат су салып сыйклаганнан соң менә без бу массаны шулай яхшылап булгаттык, тиерләре калмаслык иттереп, һәм яңадан без моны шулай өстен каплап, нәкъ шул рәвештә өстен каплап җылы урынга куябыз. Бу вакытта инде озагракка куябыз. Каядыр бер 6, 7, 8 сәгатькә. Монда инде әшү процессы булырга тиеш була. Менә безнең куелган массабыз, әшергә куелган массабыз 8 сәгать торганнан соң шушындый хәлгә килде. Ул шулай әкрен генә эшләп утыра үзенең өчен. Хәзер без бу массаны яңадан сыйклап, моңа су салып, süzәбез. Süzәбез, монда инде монсысы каядыр ахыргы этапларының берсе була. Süzү өчен без аны менә шулай сыйклыйбыз һәм безнең килеп чыгачак без теләгән буза. Менә süzгәннән соң безнең менә бу калды шушындый масса бит инде. Һәм икенче мәртәбә буза ясаган вакытта алып калырга мөмкин менә шушылай күләмдә бу массаны һәм шүпрә урынына яңадан буза ясаган вакытта салырга мөмкин бу массаны әшү өчен. Хәзер менә без бузабызны süздек бит инде. Безнең килеп чыкты менә шушының хәтле күләмдә сыйыклык. Бу сыйыклыкка без тәминчә хәзер шикәр комы салабыз. Шикәр комы салабыз да булгатып, без аны тәмам әзер булганча хәтле каядыр бер 5-6 сәгать булырга мөмкин. Менә өстендә шул әзер булган билгеләр күренә башлагач, күбекләр күренә башлагач, ул инде эшәргә әзер була дигән сүз.
Менә без бит инде әйттек, гөнаһсыз буза дип. Гөнаһсыз буза нәкъ менә дә шушы ясаганның беренче көнендә үк эчелә торган буза була. Бу организм өчен файдалы, ашказанына файдалы булган сыйыклык була инде. Аннан соң икенче, өченче көннәргә калса, бузаның куәте, дәрәҗәсе инде әйтергә кирәк, градусы да артып китә. Анда инде ул вакытта балаларга бирергә ярамый. Әзер бузабыз бар. Мәлилдәр ишеп кара.